Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап жиберди. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Укучы малайның шешен окутучы кириш белән җыеп куйган. Әлеге хәл буенча ата-аналар шикаят белән шәһәр прокуратурасына мөрәҗәгать итте. Электротранспорт вагоннарын валидаторлар белән тәэмин итте. Хәзер трамвайда йөрү билетларын банк картасы ярдәмендә сатып алырга мөмкин. 87 сонлы балалар бакчасы федераль грант тоткан. Аның ярдәмендә нинди эшләр башкарылыр? Бу хакта Мария Файрушина сюжеты. Хәзер трамвайда йөрү билетларын банк картасы ярдәмендә сатып алырга мөмкин. Яршалда барлык электротранспорт вагоннарын валидаторлар белән тәэмин иттеләр. Мобиль түләүләр системасын кушып, юл өчен смартфоннар ярдәмендә дә түләргә була. Карта һәм гаджетлар кулланмаган шәһәрдәшләр исә элеккегечә юл йөрү хакын акча белән түли ала. Тулырак Лилия Гатина сюжетында. Хәзер шәһәрдәшләр юлда йөрү өчен социаль, студент яки мәктәп картасы буенча гына түгел, банк картасы ярдәмендә дә түли ала. Валидаторлар яки касса аппаратлары шәһәрнең барлык трамвайларына урнаштырылды. Будет удобно, то есть кошелек лишний раз не достаешь, не сверкаешь. Вот я сейчас узнал, благодаря вам, что можно картой. Очень удобно. В магазине я деньги не предпочитаю, везде картой. Очень удобно. Для меня удобно было бы по телефону оплачивать. Но это хорошо по банковской карте. Яңа хезмәттән бортик контактсыз банк карталарына ия булучылар гына файдалана ала. Шулай ук юл хакын түләү өчен смартфоннарны да кулланырга мөмкин. Моның өчен махсус мобиль кушымта урнаштырырга кирәк булачак. Түләү турында хисап кесә телефонына СМС аша киләчәк. Стоимость проезда по банковским картам, так же как и для наличной оплаты, 22 рубля составляет. Транспортные карты по-прежнему они 20 рублей. Оплата по банковским картам безопасна. Это такая же оплата, как и в кассах в любом магазине нашего города. Поэтому безопасность гарантирована. Банк карталары буенча түләү системасы шәһәр трамвайларынан кала автобусларга да кертеләчәк. Федераль закон нигезендә җәмәгать транспортларында касса терминалларын урнаштыру 2020 елның 1 июленә кадәр башкарылырга тиеш. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр нинди проблема борчыса, кишатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырган отмагыз. 8-нче сыйныфта укучы малайның шәчен укытучы кириш белән җыеп куйган. Шул рәвешле педагог озын шәчле малайны тәрбияләмәкче була. Әлеге хәл ата-аналарда ризасызлык тудыра, алар шикаят белән шәһәр прокуратурасына мөрәҗәгать иткән. Бу хәл интернет шелтәрендә дә шау-шу кузгатты. Барысы турында тулырак алдагы сюжетта. Я бы не сказал, что это какой-то серьезный случай, но он получился неприятным. Пришел ребенок из школы, мы сидим дома, у него на руке резинка цветная. Мы говорим, что ты с резинкой-то ходишь? Он говорит, мне учительница на волосы повязала этой резинкой. Әнә шул рәвешле педагог укучыга тәэсир итмәкче була. Озын шеш белән йөрмәскә дип укытучы берничә тапкыр кисәтү ясый. Әмма мәктәп уставында бу хакта берни дә әйтелмәгән. Ата-аналар укытучының бу адымы белән килешми. Ничек кенә булмасын, шәхеснең кагылсызлыгы дигән төшенчә бар. Аны бозарга ярамый дип белгиләп үтте хукук яклаучы Илнар Сафин. В Федеральном законе об образовании в Российской Федерации регламентирован внешний вид учащегося. Но в этом федеральном законе ничего не говорится про прически, не говорится о длине волос, о том, как должен быть они собраны, не собраны, не говорится о их цвете, например. Психолог Люция Чукмарова аңлатуынча, педагоглар бала белән субъект мөнәсәбәтләрен саклый белергә тиеш. Подросток – это тот возраст, да, который уже не ребенок, но еще не взрослый. И он особенно остро воспринимает все вот эти внешние, можно сказать, такие директивные или какие-то унизительные, или какие-то, может быть, не всегда ему подвластные указания. Я личность, и ты личность. И как мне до тебя донести информацию, чтобы для тебя это было именно на пользу. Әлеге хәл буенча 31-нче мәктәп директоры Марс Ярмиев хәбәр иткәнчә тикшерү үткәрелгән, нәтиҗәләр ясалган. Был проведен опрос среди детей. И слова детей совпадают с тем, какое дало объяснение классный руководитель и учитель данного класса. Она это сделала с побуждения помочь ребенку собрать волосы, чтобы материал, который был на доске, она
ребенок воспринимал, и это не мешало в работе в учебном процессе. Бу хәл математика дәресендә булган. Малай беренче парта артында утыра. Сыйныфташлары сүзләренә караганда, ул чәчләрне җыеп алуга каршы булмаган. Дала ему резинку и сказала, типа, ну, заплети волосы. Он попытался, не смог одеть, попросил учителя. Шуңа да карамасан, ата-аналар укытучының мондый тотышын игътибарсыз калдырга ярамый дип саный. Шәһәр прокуратурасы әлеге хәл буенча 31-нче мәктәпкә тикшерү үткәрә. Лилия Гатина, Илина Андрова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шалуда бушла юридик ярдәм көне узды. Кабул итү иртәнге 8-дән көндезге 4-нче яртыга кадәр 3-18 адресы буенча оештырылды. Шәһәрдәшләрнең сорауларына төрле белгечләре җавап бирде. Суд приставлары, юристлар, адвокатлар, нотариуслар, пенсия фонды белгечләре. Алдагы бушла юридик ярдәм көне 2020 елның мартында үткәрелер дип көтелә. По поводу ипотеки мы хотели узнать, можно ли снизить ставку. Мы подходили к судебному приставу, уточняли еще по поводу алиментов. У нас разные вопросы были. То есть, ответы мы на все вопросы получили. Шалы шәһәрнең 87-нче санлы балалар бакчасы федераль грант иясе 1 миллион сумнан артык акчага консультация үзәген җиһазландырганнар. Хәзер эше шартлары тагын да яхшырды дип әйтә хезмәткәрләр. Әлеге консультация үзәгенә кемнәр йөри ала? Мәрьям Фәрушның сюжеты. Остановка, попрыгай, кидай, прыгаем как зайчики. 87-нче балалар бакчасының физкультура залында нәниләр белән дәрес бара. Аны биредә узган елда ачылган консультация үзәге белгечләре үткәрә. Үзәккә балалар белән яшь әниләр йөри. 32-нче комплекста яшәүчеләр генә түгел, теләге булган һәркем өчен дә ишекләр ачык. Минем балама 1 яшьтә 3 ай, Азамат исемле улым бар. Без монда байтактан йөрибез инде шул 3 ай йөрибездер, 1 яшьтән йөри башладык. Безгә бик ошый. Монда ул сикрәләрдә, уйныйларда, рәсем дә ясыйлар, җырлыйлар да алар. Беренче көн яңадан да йөрибез дип торабыз. Бердән инде тәрбиячеләр таныш, мөдир дә таныш. Икедән инде садикында беләбез, балалар бакчасы. Беренче көн бик ошый. Үзәктә төрле белгечләр, педагог, психолог, инструктор, музыка җитәкчесе консультациясын алырга мөмкин. Биредә төрле мастер-класслар да үткәрелә. Булар барысы да бушлай. Моннан тыш социаль шелтәләр аша онлайн режимда белгечләр белән дә сөйләшеп була. Тоткан федераль грант акчасына биредә берничә кабинет җиһазланган, уенчыклар да сатып алынган. Сумма гранта 1 230 150 рублей. Эти средства были потрачены на приобретение игрового оборудования, интерактивного оборудования, диагностического оборудования. Более 100 человек уже получили и получают нашу помощь. Федераль грант акчасына балалар бакчасы территориясында консультацион үзәккә йөрүче балалар өчен уен мәйданчыгы булдырырга уйлыйлар. Ул ел ахырына кадәр ачылыр дип көтелә. Мәрьям Фәйрушина, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Всероссийская выставка «Экспокама Мед» с 29 ноября по 1 декабря. Спецпредложение ведущих клиник города и республики в ВЦ «Экспокама». Государственный казачий ансамбль песни и танца «Ставрополье» концертной программой «От фольклора до». 27 ноября Набережные Челны, 28 ноября Бугульма. Скачай приложение такси aska.su. Настрой свой тариф.